Дос кіші ол кім сенің үшін шатлана біле. Мына сенің кішкене генә уңышыңа ол шатлана, ол сықпаңа. Сен аны біле алмайсың, шының бит. Ол бит арбуз түгел, аны ярып қарап болмайды. Теге пішкен ме екен. Шуның үшін дос ол сенің үшін шатлана, сенің үшін борчыла. Ол сенің галочка шеңгенә шалтыратып қалыңны білмей, шын ауыр вакытта, психологически ауыр вакытта, материально ауыр вакытта, ол сені әзгене генә болса да булышырга тырыша. Ол сенің үшін борчыла, ол сенің халыңны біле. Ол сенің чын дос бұл. Менә ол мен кажется дос. Менің андай достар бар, алар бірнеше кеше генә. Ир-атлар дуслыгы белән хатын-кыз дуслыгы әле әзгенә аерылалар дип уйлыйм. Син ничек уйлыйсың, ир-ат белән хатын-кыз арасында дуслык була аламы? Дуслык була аламы? Андай дуслар бар. Бар, без ул дус кызлар, ул ир-ат дуслардан да тугрырак. Алар менә кайбер чакта әйтәләр, минем андай пример булды. Ерак шәһәрдә bir шәһәргә кил, все, каршы алам. Булышабыз, анда мен әйтәм, киләм, икенче атнага, шунда булам. Концертта җырлыйм мин. Икенче көнгә минем анда эшләрем бар, мин калам. Bir көн алдан шалтыратам, трубканы алу юк. Шул вакытта дус кыз, безне ничә ел элемтәдән, 7-8 ел элемтәдә, кил, урын бар. Акча түгеп җирмә. Кунып кил, ашарга әзер, гаиләм безнең теге ирдә балалар да бөтенебез сине каршы алабыз. И һәр вакытта да шулай.